Assalamu алейкум, muhterem milletteshler. Siz Яңа Гасыр каналында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Җәйнең иң матур чагына аяк бастык җәмәгать. Бу вакытта әле аның яшеллеге дә үзенә күрә ачыграк төстә. Көтүләр чыккан, бәрәңгеләр утыртылган, әлләни шүбедә күренми дигәндәй, пешәнгә төшкәнчә ул кешесенең иркенрәк вакыты инде. Икенчедән, күңелләрнең дә ничектер җилкенгән мәле. Ни дисәң дә сабантуйлар җитә. Инде сабантуйга бүләгендә җыйдылар. Оештыручыларга рәхмәт. Нәкъ менә шушы вакытта авыл өстенә елга бер булса да гармун моңнары тарала. Сөлге җыючыларны капка төпләренә чыгып каршы алалар, бүләкләрен биреп озаталар. Кайда ничек үткәндер, анысын әйтә алмыйм. Әмма туган авылымда Гомер абыйның бизәлгән атын күреп, гармунчыларның үзләре уйнап, үзләре җырлаганын тыңлап хозурландым быел. Әлеге күренеш бер мизгел генә билгеле. Әнә шул мизгел ел буена күңел түрендә саклана да инде. Бүгенге чыгарылышта сыйфатлы итеп әзерли олсаң, чыгымнарны бермә-бер киметәсең. Синаш көнендә аграрийларга тагын нинди бурычлар куелды. Иң-иңнәрне билгеләделәр. Азнакайда савымчылар бәйгесе үткәрелде. Иганәчелекне кем ничек күз алдына китерә бит? Тимер Булат Хәсәнов өчен балаларның куанганын күрү бәхет. Элекеге традицияләргә тугры калган хуҗалык. Әтрәкледә авыл көнен үткәрделәр. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Күп еллык үләннәр акрынлап чәчәккә бөреләнә. Аларның чәчәк атканын көтәсе түгел. Бүген Синаш көненә җыелучыларга әнә шулай дип мөрәҗәгать иттеләр. Хәзер үләннәрнең үсеп өлгергән чорын лабораторияләрдә тикшертеп тә белергә мөмкин. Быелгы җәйнең үзенчәлеге шунда ки, ул яңгырлы булырга охшаган. Менә шундый һава шартларында да ничек итеп сыйфатлы терлек азыгы әзерләргә. Моны бүген Балташ районында узган семинар киңәшмәдә аңлаттылар. Анда барлык районнардан да вәкилләр җыелган иде. Синаш көнендә яңгыраган терлек азыгы әзерләүнең нечкәлекләрен Гүзәл Хөсәенова да өйрәнеп кайтты. Узган елгы корылык шактый хуҗалыкларга сабак бирде. Кыш уртасында салам сатып алучылар да булды. Җитешмәгән якларны корылыкка сылтау гына дөрес микән? Баксаң, кайбер хуҗалыклар күп еллык үләннәрне дә вакытында яңартмыйлар икән. Ырлыгы кыйммәт, картайган үлән кырын эшкәртеп чәчүнең чыгымы да зур икәнен беләбез. Ә менә туклыксыз кирәкле элементлары җитешмәгән азык ашатып продукция алып буламы? Аның өчен азыкны балансларга кирәкле кушылмаларны сатып алырга туры килә. Бу очракта билгеле инде чыгымнар яки алынмый калган табыш күләме күбрәк килеп чыга. Терлекчелек белгечләре моны ныклап анализласын иде. Лаишевский район. Лаиш районының 11 хуҗалыгында күп еллык үләннәрнең яртысы картайган. Менделеевский районында 40%ка якын күп еллык чәчүлекләрне алыштырырга кирәк. Алексеевский районындагы кырларның 3тән 1 өлешендә карт үлән үсә. Кайбер хуҗалыкларның 100% күп еллыкларын яңадан чәчәсе бар. Бу исемлек бик озын. Әлбәттә, туфракның ачылыгын да тикшереп тору зарур. Вакытында известь кертү мөһим. Елның яңгырларга бай булуы да кыенлыклар тудыра. Туфракның өстен каты элпә каплый. Нәтиҗәдә үсемлеккә шытып чыгу авырлаша. Монда төрле сакчылы суллар кулланырга туры килә. Бу безнең матыгы ротационная широкозахватная дип атала. Бу безнең кирәк яз көне менә бит тишеп чыга безнең үләннәр. Үлән тишеп чыкканда аның белән бергә шүп үләннәр дә чыга. Шүп үләннәре безнең инде үсемлекләргә кирәк үсемлекләргә безнең каршылыклар ясыйлар. Шуңа күрә аларны утарга кирәк. Шүп утарга анда кирип булмый, культиватор белән, химия белән тоже эшләп булмый. Шуңа кирәк менә мондый безнең матыга дип атала инде безнең бүтәнчә әйткәндә. Ул безнең 5-6 см шушы коркыны вата. Яңгырлар менә безнең быел күп яңгырлар яуды. Һәм безнең коркы барлыкка килде җирдә. Шушы коркыны ватыр өчен именно шушы менә агрегат кирәк. Нинди генә агрегатлар тәкъдим итмиләр бүген, әмма аларны әле сатып аласы бар. Икенчедән, кырдагы үләнне дә бер көндә генә яңарту мөмкин эш түгел. Иртәгә үк пешән синаш әзерләүне башларга кирәк. Республикада терлек азыгы әзерләү техникасы ни хәлдә? Бар безнең кайсы бер районнарда әле техника әзер түгел. Бу инде без бүген әйтеп киттек, Верхний Услон, Яшелүзән районнарында әле әзрәк техниканы эшләп бетерәселәре бар. Әле безнең Синажга чыгарга тагын бер атна вакыт бар. Без инде ышанып калабыз, бу хуҗалыклар техникаларын әзерләп бетерәләр дип.
Төньяк районнар өчен бу эшкә бер атна бар әле. Ә менә көньяктагыларның көтеп утырырга вакытлары юк. Хәзер инде үсемлекнең бөрләнгәненә карап кына эш итеп булмый ди белгечләр. Аның өлгергәнен лабораторияләрдә тикшертергә киңәш итәләр. Шуннан соң гына чапкычларны басуга чыгарырга. Протеин, ягъни аксым, терлекчелек өчен бик кыйммәтле нәрсә, һәм ул бик тиз югалучан. Ветеринария идарәсе республика хуҗалыклары буенча диаграммада төзегән. 28 мая Үсемлекләрдә протеин дәрәҗәсенең иң югары ноктасы 28 майда күзәтелгән. 5 июньгә кадәр ул әллә ни түбән төшмәгән. Әгәр бер атнадан чабарга тотынсак, ул 16-17% булачак. Ә синаж базына барып җиткәнче 13-14%ка кала. Бу безнең сөтчелек республикасы өчен бик аз. Ярый, яшел массаны урырсың да. Әгәр тоташ яңгырлар китсә, аның дымлылыгын тиешле дәрәҗәгә калдырып булырмы? Көн кадагындагы сорауга да җавап табылды. Консервантлар применяться итәргә. Бар химический консервантлар, бар биологический консервантлар. Юеш массаны да бәйнекендә мөмкинчелек бар ямага салып куярга. Шуңа күрә бәйнекендә безнең рынокта бик күп консервантлар представлены, менә без бәйнекендә хуҗалыклар белән дә таныштырабыз аларны. Шушы консервантлар белән яңгыр дип торырга түгел, бәйнекендә яуган яңгырында мөмкинчелек булса, комбайннар керә алса, прямой комбайнирование белән алып, кармаларын салырга була, консервант белән именно. Яхшы иттереп пленкалар белән каплап куеп, бәйнекендә тиешенчә карманы әзерләп куярга кирәк. Сыйфатлы азык әзерләүдә һәр адымда мөһим. Үләнне чапканда камылны ничә сантиметр калдырырга, һава торышына карап нинди озынлыкта ваклату, синаж базын һава кермәслек итеп каплау һәм башкалар. Төптүгәл үтә буламы соң шартлар? Шушылай эшләмәсәк яшәп тә булмый. Шушылай эшләмәсәк яшәп тә булмый, чөнки әгәр дә шушыны эшләмәсәк, бүген үзебезнең шушы кыйммәтле азыкны хәзерләмәсәк, без сатып алачакбыз. Сатып ала торган покупной карманны бөтенебез белеп тора, кыйммәт икәнен. Бердә теге ялган булмаслык әйберне сөйләмиләр, бөтен нәрсә эшләрлек, кеше йышып, азык тирлек азыгын битен вакытында әзерләсәк, мин инде үзебезнең район турында, менә Апас районы турында әйтәм. 2021 ел безнең район өчен бик катавыр булды тирлекчелектә, потому что кырлык азык җитмәде. Без хәтта агрезиядән хәтле азык ташырга мәҗбүр булдык Акбарс холдингның хуҗалыкларыннан. Шуңа күрә инде без бу ел тырышабыз, иртәрәк тотындырып, руководительләрдән чыгарып тизрәк күбрәк азыкны әзерләп куярга. Менә Ленар Ранич әйтте бит безнең замминистр по животноводству. Жыл жарымлык, 2 җыллык азык әзерләргә дип. Ул бик дөрес сүзләр. Киңәшмәдә катнашучыларның барсы да файдалы киңәшләрне күңеленә сеңдереп баргандыр. Белгәннәрен исләренә төшерүчеләр дә булгандыр. Ә менә Мамадыш фермеры Олег Павлов кебек яшьләр өчен бай мәгълүмат мәйданы бу синаж көне. Монда фәнни яктан да, гамәли яктан да төпле киңәшләр бихисап иде. Yani kitaptan da, internetten de aldım, okudum. Ama da lakin менә монда яңадан шул галимнәрнең әйтүләре, замминистрларның аңлатулары действительно безгә сиңә, без аны аңлый башлыйбыз. Биологический препаратлар белән эшләү буенча бик күп фикерләр әйттеләр. Миңа ничек эшләп була, ничек аны сразу көнендә кертеп була ул препаратларны. Ә менә бүгенге действительно дөрес сүз әйттеләр, бутанизация хәтлек алган люцернадан салынган синажның качествосы бик әйбәт. Без аңа былтыр бер синаж базын шулай эшләдек. Действительно безнең сухое веществосы да әйбәт, протеины да бик әйбәт булып чыкты. Җегетләр лабораториягә бардык, күрсәттек. Действительно шулай эшләргә тырышырга кирәк. Тиешенчә әзерләнгән сыйфатлы терлек азыгы шприц кулланудан котылырга мөмкинлек бирәчәк ди мал табиблары. Акчасын санаган хуҗа азык әзерләүне кыштан планлаштырып куя. Ә бүген республика хуҗалыкларына күп еллык үләннәрнең беренче катын 20 июньгә кадәр чабып урнаштырырга дигән бурыч куелды. Кайбер елларны айрым районнарның 28 майда ук пешәнгә төшкәннәре хәтердә калган. Быел менә май үтеп, сабан туйлары да җитте. Шулай да аграр министрлык хәбәр иткәнчә, синаж салуга керешкән районнар бар икән инде. Әлки, Актаныш, Норлат, Саба, Түбән Камаллар бу эштә беренче. Мәсәлән, Әлки районының Восток зернопродукт хуҗалыгы 467 гектарда кыяклы үләнне чабып, 2676 тонна синаж салган. Әле 303 гектар арышны да синажга дип егып куйганнар. 10 гектарыннан 8 тонна ярымдай хуҗалык белгечләре.
Узган атнада аграр министрлыкның махсус комиссиясе тирлек азыгы әзерләү техникаларын тикшереп чыкты. Нигездә аларның әзерлеге начар түгел. Хәзер көннәре җылыткач, үләне дә көн саен 3-4 сантиметр күтәрелә. Тирлекчеләрнең күңелләре тыныч булсын өчен, быел малларга азыкны җитәрлек итеп әзерләү бурычы куела. Әлеге җаваплы чор алдыннан Азнакай районы савымчылар һәм ясалма орлыкландыру технологларын табигать кочагына җыйды. Монда район алдынгыларының да иң-иңнәрен билгеләделәр. Тирлекчеләр бәйгесен без дә күреп кайттык. Азнакай районында быел шәшүлекләрнең гомуми мәйданы 70 мең гектардан артып китә. Бүгенгә бөртеклеләрне шәшү тәмамланган. 1 мең гектар чамасы карабыдай калып бара. Бу җылы яратучы культураны ашыгып шәшүнең мәгънәсе дә шул хәтле генә иде быел. Хәзер исә бөтен көчне тирлек азыгы әзерләүгә юнәлтергә кирәк. Безнең инде быел төп максат дип әйтик. Менә техникаларны башта әзерләү, оннан соң аларны саклау һәм кармазаготовканы яхшы качестволы азык әзерләү инде. Менә механизаторлар белән сөйләшәбез, инженерлар белән, руководительләр белән. Быел бит инде безнең илебездә импортный техникага проблемалар бар, шуның өчен механизаторларга әйтәбез, техниканы көн сайын карап торырга кирәк. Аны безнең импортный техника ватылса, запчасть булмаска да мөмкин. Ул безнең техника сезон ахырына хәллек торырга мөмкин. Техниканың бәясе нык артты соңгы елларда. Шуңа да булганын саклап тоту зарурлыгын җитәкчеләр генә түгел, механизаторлар да яхшы аңлый. Шәшүне яңгырлар туктатып торса да, техник егәрлекнең зур булуы бәрабәренә башкарып чыктык. Хәтта чит ил тракторларына да үзебезнең җитештерүчеләр вакытында запас частьләрне кайтарып торды ди авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе. Димәк, тирлек азыгы әзерләүдә дә тоткарлыклар булмас дип өметләнергә мөмкин. Безнең 120 мең тоннадан артык район буенча сенаж әзерлисе, була 120 мең тоннадан артык силос и 25 мең тоннадан артык печән әзерләргә кирәк. Бу без инде мондай планканы куябыз. Узган елгы корылыкны һәм моның елны да исәпкә алып, шундый ел булгач инде бездә 1,5 годичный, 2 годичный дип та сөйлибез хәзер. Тирлек азык әзерләргә кирәк. Бу бер башка 40 карма единица чыгып башкарылган, башка елларны 30 дип сөйләйек. Союзагро районда иң алдынгы инвесторларның берсе. Узган елга корылык аларны да читләтеп узмаган. Кыш дәвамында барлыгы 32 миллион сумлык тирлек азыгы гына сатып алганнар. Быел ничектә малларга тиешле азыкны артыгы белән әзерләп куярбыз дигән өмет белән яшиләр. Безнең кармазаготовкада 30 кеше катнашачак. Техника менә бүгенге көндә әзерләнеп бетә, хәзер запчастлары кайтып бетә. Бүгенге көндә безнең саллар да алынган, 1200 гектар күп еллык үләннәрне безгә җыеп алырга кирәк, яхшы күләмдә. Шуңа безнең күп еллыкларның быел да без 100 гектарны яңарттык, 100 гектар яңарттык. Шуңа без инде аны чителдән алып кайттык. Ул күп еллык үләннәрне моторына менә тишереп ята. Бүгенге көндә менә 4000 гектар безнең шәшү тамамланды. Быел районда игеннәргә дә зур өметләр баглана. Шәшүлекләрне бер кат күздән кичергәннәр инде. Ашламаны да мулдан керткәннәр, агротехник чаралар да вакытында башкарылган. Бер дигән үсентеләр тишереп чыкты. Аллага шөкер дип әйтәбез. Ашлама күп әйтеп алдыгыз. Тәкәй елганың тарихында инде Совет Союзыннан соң булмагандыр андай. Күләмдәге ашлама 600 тонна. 200 тоннадан артык ашлама алганнар юк, 150 тонна, 100. Быел үләннәрне дә узган елгысы белән чагыштыра торган түгел. Моны күргән тирлекчеләрнең дә сөенечләре зурдан. Ни дисәң дә, мул сөтнең нигезе шул бит. Сыер савучылар һәм ясалма орлыкландыру технологлары бәйгесенә килүчеләрнең әңгәмәсеннән әнә шул ачык шәйләнә иде. Ул көнне техника әзерлеген тикшерергә килгән аграр министрлыкның комиссиясе дә үзенчәлекле бәйгенең шаһитлары булды. Шундай мотор җирдә урнашкан, бөтен әйбере бар. Шундай полевой түгел инде. Җәйге лагерь. Бөтен уңайлыклар бар монда. Алдынгы хуҗалык безнең бүгенге көндә 4-5 тонна сөт савалар алар. 20 килограмм бер сыерга. Әле 6-7 ел элек килгәндә шул 2 тонна сөт шулай бит 2 тонна ярым. Менә соңгы елларда бик тырышып матур итеп эшлиләр. Таллы бүләк хуҗалыгы, монда таллы бүләк, карамалы, алар бергәләп эшлиләр.
Көре аларга менә бик зур рәхмәт әйтик әле. Bir yoqdan мондый бәйгеләр үз белемеңне, осталыгыңны сынап карау булса, икенчедән хезмәт бәйрәме. Бүгенге көч сынашуда 16 сыер савучы һәм 14 ясалма орлыкландыру технологы катнашты. Алар барысы да районның алдынгылары. Терлекчелек тармагындагы уңышларда һичшиксез аларның өлеше зур. Катнашучылар арасында Илнур Төхфәтуллин да бар иде. Ул узган ел районда гына түгел, республика күләмендә беренче урынны алган технолог белгеч. Быел менә Россия күләм узачак бәйгедә Татарстан данында Илнур яклаячак. Уңышлар юлдаш булсын аңа. Россия уровнендә бик көчле республикалар бар. Бик нык әзерләнәбез. Шуңа күрә ничек тә булса берәр урынга булса да лаяклы буларбыз дип уйлыйбыз инде. Туфракта дымы җитәрлек, көннәре дә җылытып җибәрсә, үләннәре тиз күтәреләчәк. Әмма быел терлек азыгы әзерләүдә оешканлык та, көчле әзерлек тә кирәк булачак. Юкса терлек азыгын ел ярымга җитәрлек итеп туплап өлгерә алмаска мөмкиннәр. Узган ел центнерларны арттырып язган хуҗалыклар да булды әнә. Андыйлар декабрь аенда ук азыкны сатып алып ашатырга мәҗбүр булдылар. Быел андый ялгышлыклар кабатланмасын иде. Үскән үләннәрне сыйфатлы итеп, тиз арада базларга урнаштырып куярга язсын. Хәзер авылларның да җанланган чагы. Кыш буе күбрәк өйдә утырган бала чага да урамга тартыла. Шәһәрдән әби бабайсы янына кайтучылары да арта. Күп җирдә спорт мәйданчыклары төзелде. Ә менә кечкенәләр өчен атынгыч һәм башка төрле җайланмалары сирәк күренә. Шуларны уйлап булса кирәк, Арча районы Курсапышмак авылында яшәүче Тимер Булат Хәсәнов балалар мәйданчыгы төзергә уйлый. Үз көче белән булдырылган мәйданчыктан балалар да өзелми бүген. Иганәчелек сүзе тирән мәгънәгә ия. Кем кайсы юнәлешне сайлый бит? Балалар күрше авылларына киләләр, бу тирәдә юк монда. Зурлай белә. Карарга дип курсаларда менә киләләр. Менә бөтен бала төнгә хәл шунда яталар инде. Менә бу әзрәк тавыш. Монда күрше тирәләр әзрәк итеп алган инде. Чыкмыяларбыз икән дип нормаль йоклыйлар. 9да монда кайтып китәләр инде. Тимер Булат Хәсәнов хакындагы тулы видеоязманы киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Язгы чәчүләр тәмам, инде кыр батырларының һәм терлекчеләрнең хезмәтен хөрмәтләргә дә була. Минзәлә районының Заиковский хуҗалыгында авыл көнен үткәрделәр. Бу хуҗалык элеккеге гореф-гадәтләрне саклап яшәүче бердән-бер хуҗалык районда. Кайчан килсәң дә нидер төзиләр, нәрсәнедер үзгәртәләр әтрәкледә. Үз эшчеләренә йортлар салып бирүдә дә беренче алар. Тырыш халык зурлап бәйрәм итәргә дә хаклы. 4 июнь көнне әтрәкленең олысы кешесе авыл уртасындагы махсус ясалган мәйданга җыелды. Биредә беренче тракторга һәйкәл дә куелган. Колхоз рәисенең беренче машинасын да күрергә була. Ай сайын әтрәкле ярминкәсе дә шушында үтә. Узган ел корылыктан иң зур зыян күргәне дә Заиковский хуҗалыгы булды. Менә шул пандемия корылыктан соң авыл көнендә явып киткән яңгырга да чын күңелдән куандыгын алар. Хуҗалыкны башта Шәрип абый җитәкләгән. Аннан соң улы Радик әтисенең эшен дәвам иткән. Хәзер менә Дилбегә 3нче буын вәкиле Салават Фәттахов кулында. Бәйрәм мизгелләрен сезнең игътибарга хәбәрчеләребез җиткерер. Эш беткәч уйнарга ярый. Әтрәкледә менә шушы девиз белән үткәрелә авыл көне. Биредә эшләп килүче Заиковский хуҗалыгы чәчүләрне тиз арада башкарып чыккан. Алар бит әле орлыкчылык хуҗалыгы да. Бүгенге яңгыр бәлки кунакка килүчеләрнең кәефен кыргандыр. Ә менә оештыручыларга куаныч кына. Бу уңыш ява. Уңыш ява. Җылысы да бар. Быел инде уҗымнар бик матур, тигез чыктылар. Әйтеп китәргә кирәк, хөкүмәтебез безнең ярдәм итеп тора, бөтен мөмкинлекләрдә бирелгән, безгә эшләп кенә бетерә кирәк матур итеп. Безнең инде девиз хуҗалыкның матур итеп эшләргә и матур итеп ял итәргә. Менә шушы матур итеп пассивный бәйрәм итәргә җыелдык без бүген. Безнең 4140 пашня, зерновой 2917 бүгенге көндә битердек. Чәчеп хуҗалыкта инде 100гә якын сезонда кеше эшли. Салават хуҗалыкны 2016 елдан җитәкли. Аңарчы бу эшне әтисе башкарган. Бабасы Шәрип абый да колхоз рәисе булып шушында хезмәт куйган. Эшләгән дип Радик Фәттахов бүген дә хуҗалыктан читләшкән кеше түгел. Улына даими киңәшләре белән ярдәм итеп тора. Бүген дә әнә үзе белән бергә эшләгән хезмәттәшләренең тагын бер кат кулларын кысып тәбрикләде ул. Рәхмәт игенчеләребезгә, терлекчеләребезгә, специалистларга, бюджет тармагында хезмәт куючыларга елдан-ел зур уңышларга ирешә барабыз. Бүгенге көндә зачетный 16 тонна сөт савабыз. Республика буенча бер сыерга сөт саву буенча беренче урыннарда барабыз.
республикада семенной хозяйстволары көрсеткіштәребез бойынша 4-нче орында яулады. Мәйдан ортасына шығып бүлек алу алдыңғылар ішінде көңілі. Лилия Иделбаева шушы хуҗалыкта 30 ел сыйыр сауа. Эш шартларын елдан-ел җиңеләйткәннәре өчендә җитәкчеләргә рәхмәтле ул. Эшкә барып кайту үзе бер куаныш хәзер ди. Һәр сыйырдан 30 литр сөт савам, 50 сыйыр савам инде. Җитәкчебез бик әйбәт. Ай сайын зарплата биреп бара. Булыша нәрсә сорасаң да биреп тора. Исалырга да булыштым. Хуҗалык үз эшчеләренә бүген дә йортлар салырга ярдәм итә. Гаиләләре белән читтән кайтып төпләнүчеләр дә күп икән. Ни дисәң дә, авылдагы яшәеш, тормыш итү, шул җирлектә эшләп килүче хуҗалык эшчәнлегенә нык бәйләнгән. 15 ел эчендә 68 үй ремонтланды. Бу үйләр инде төрле хөкүмәт программалары буенча хуҗалыкның үзенең 30-дан артык йорты бар, килеп эшләүчеләр бар, вакытлы метод белән эшләүчеләр бар. Үзебезнең авыл халкы да бар, яшьләр дә бар, авылда калган механизаторлар. Яшьләрнең шуңа да карамастан бик каласылары килми, бөтен инфраструктура да булса, бөтен уңайлыклар да булса, авылны инде карарга тырышабыз. Илфак Шихабиев алдынгы механизатор. Хуҗалыкның шәшүен оннан башка күз алдына китерү кыен. Быел да кыр батырлары арасында ул. Хатыны белән 4 бала тәрбиялиләр Шихабиевлар. Хатынымны эшләтмим, өйдәгесе дә бик җиткән аңа ди, шын татар гаиләсе башлыгы. Кояшлы көннәр китте менә, Аллага шөкер. Әйбәт кенә җиңдек шәшүләрне, матур гына шәшеп чыктык. 1,5 гектар җир шәштем. Ходай рәхмәте белән. Шөкер, шәгәнгә шөкер. Җитәкчебез дә әйбәт, оештыручыларыбыз да әйбәт. Эш булгач, ашы була, ашы булгач инде кайтып керүләр күңелле инде. Әтрәкле авыл җирлегендә күп милләтле халык яши. Шуңа да бәйрәмнәрдә күп үткәрелә. Әмма һәр кайсында төрле милләт халкы бергәләп катнашырга гадәтләнгән. 7 авыл керә. Монда 3 Марый авылы бар, калганнары 3-се татар авылы һәм инде берсе Керәшен урыс авылы. Без инде бик тату, кулга кул тотынып эшлибез, бергәләп матур, күңелле итеп яшибез, бәйрәм итәбез. Һәм дә инде бигрәк тә безнең горурлыгыбыз менә шу җирлектә сакланып калган Заиковский хуҗалыгы. Ул инде 30 лет Победы колхозы иде. Колхозны Радик Шарипович безнең җитәкчебез таркатмады, саклап калды. Шул еллардан бирле калган тракторлар, белоруслар, комбайннар һәммәсе дә исән бүгенге көндә. Әтрәкледәге авыл көнендә милләтебезнең Сабан туендагы барлык ярышлары да оештырылды. Бу бәйрәмнең географиясе дә елдан-ел киңәя. Күрше авыллардан гына түгел, күрше районнардан да килгәннәр әнә. Барысы да бәйрәм мөхитеннән мөкиббән. Бөтенесе дә нинди Капчык белән менә микватор итеп йөгерделәр, йомырка белән. Әле трупның тыягына чыкмадык. Бәйрәм шундай күңелле, Мөслимнән киләбез. Ел сайын киләм, менә шулай ел сайын барлык уеннарга да катнашам. Йомырка кабып йөгерәм, йөгерешкә дә барам. Үзем 62 яшь. Бик матур, бик яратам Сабан туйларын көтеп алам. Ат белән бер чыгып йөгерергә генә торам, барсына да көйөнтә чиләк белән суда ташыйм мин. Бик оешкан төстә алып барыла. Һәм шунда бердән артистлар да үз вакытларын белеп, бик матур җырлап концерт куялар. Бүләкләр күп. Илсия Бәдетдинов аның бирәктә күрә киләбез. Якыннан. Аның белән биебез, җырлыйбыз. Молодцы. Әдәрәкләргә зур рәхмәт. Шундый бәйрәм оештырганнар өчен, безнең күңелләрне ачкан өчен рәхмәт. Дөрес, бүген бәйрәм оештыру җиңел генә бирелми. Шактый чыгымнар да сорый. Әтрәкледәге авыл көне саллы бүләкләре белән генә түгел, чакырылган җырчыларының күплеге белән дә затлы санала. Чын күңелдән әйтәс килә. Менә шушы бүген авылдашларын шатландырырга дип биргән хезмәтен һәм акчасын кисәсенә дә салып куя алган булыр иде. Бик зур рәхмәт андый кешеләргә. Ул бит халкым дип, авылым дип янып киеп йөри торган кеше. Бик зур рәхмәт. Менә шушындыйлар булганда гына авыл гөрләп яшәячәк. Эшләтә дә белә, ял иттерә дә белә. Үз җирлегендәге халыкны сөендереп яшәгән Радик Фаттаховның үзенә дә бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов дәүләт бүләген тапшырды. Әле озак еллар Заиковский хуҗалыгын, туган авыллары Әтрәклене данлы итеп яшәтергә Ходай саулыгын, көч-куәтен бирсен аңа.
Туган жер тапшыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Оның шираттағысын рус тілінде Гүзәл Хөсәйінова алып барачак. Біз 24 июнь кешінде ұшырашырбыз. Хабарларыгызны WhatsApp номер аша кабул итәбез. Сіз аны экраннарда күрәсез. Исәнлектә күрешергә язсын.